сәхнәсендә халкыбызның бөек мәшһүр җырчысы Илһам Шакиров исемендәге халыкара Татар моңы 2012 конкурсы лауреаты Илнара Нигматуллина. Дорогие друзья, сегодня на главной татарской сцене города Москвы лауреат международного конкурса имени прославленного на весь мир мэтра татарской эстрады Ильгама Шакирова «Татар моңы 2012» Илнара Нигматуллина. Достар, безнең Илнара бүгенге концерт программасын «Җирдә бар сөю» дип исемләде. Сөю һәм мәхәббәт безнең телдә тиңдәш сүзләр. Шулай бит? Сөю, мәхәббәт. Шулай. Ә инде безнең җырчы шушы төшенчәләргә дуслык төшенчәсендә тиңли. Һәм бәки кадерле дуслар, концертны карагач, нигә ул шулай икәнлеген үзегез аңларсыз. Аңламый да хәл юк. Чөнки хәзер генә сез тыңлаган Галия Сәйитшина шигыренә язылган «Сорама» җыры, танылган автор, башкаручы һәм композитор үзе Зөфәр Хәйретдинов Илнарага бүләк иткән җырларның берсе. Менә бит ул сөю, Илнара, менә бит ул дуслык. Илнара, һәм инде концертыбызның башында бер кечкенә генә сорау. Сәхнәгә юл нәрсәдән башланды? Һәм икенчесе, бүгенге тамашачыларга нәрсә теләр идең? Нәрсәдән дип башланды? Балаша бакчасыннан шунда җырладым беренче мәртәбә шунда сәхнәгә чыктым. Ай, молодец. Менә тугашта җырлый башладым икән. Бүгенге тамашачыларга рәхәтләнеп бүген тыңлагыз, җырлагыз, җырларыбызны белсәгез. Һәм получите удовольствие, друзья. Күңелегезне ачыгыз, безнең җырларга кушылып биегез. Шулай бит, Илнара? Шулай булгач киттек, дуслар. Хәзер инде беренче урынга Татар моңы конкурсында сәхнәгә алып менгән җыр Рөстәм Яхин Мустафа Нугман шигыре «Бөдрә тауар». Сәхнәдә Илнара Нигматуллина. Ти
друзья, я осведомлена, что сегодня у нас зритель интернациональный, и поэтому следующую информацию до вас хотелось бы донести на русском языке. Скажу сразу, у нас сегодня, за сегодняшний концерт будет очень много интригующей и интересной, очень даже интересной информации. Ведь согласитесь, дорогие зрители, что вам интересно не только творчество певицы, да? Интересно, как она живет, какая у нее семья, чем она дышит, какие у нее есть увлечения, правда ведь? Первое, что я хочу до вас донести, что сегодняшний вечер-концерт приурочен к маленькому 35-летнему юбилею Ильнары Нигматуллиной. С чем мы ее поздравляем! Второе. Дело в том, что наша Ильнара, выпускница одной из московских музыкальных школ, в то время под фамилией Латыпова к своим 17 годам решила, что хочет стать, внимание, ветеринаром. И подала документы в Скрябинскую ветеринарную академию. Поступить в Скрябинку ей не удалось, но в том же году она успешно поступила в Тимирязевскую сельскохозяйственную академию. Опять внимание, на зооинженерный факультет по специальности крупный рогатый скот. Как вам такой факт? Оказывается, дедушка Ильнары был признанным зоотехником от Бога, и у внучки сработали гены. Итак, посвятив 7 лет обучения в Тимирязевке, она стала магистром-зооинженером. И тут вовремя поняла, что хочет петь профессионально, на профессиональной сцене, и причем на родном языке. Сильное желание петь на родном языке привело ее в Татарский культурный центр преподавателю по вокалу и в то время руководителю очень популярного татарского молодежного ансамбля «Айкай» Крозе Хабибуллиной. Так случилось, что к этому времени ребята из «Айкай» выросли и уже стали потихонечку уходить во взрослую жизнь. Ильнара со своим преподавателем решили заниматься сольно. Именно благодаря преподавателю Розе Хабибуллиной она участвовала и победила в конкурсе имени Ильгама Шакирова «Татармама 2012», заняв первое почетное место. Итак, дорогие друзья, стихи Ахмета Ерикея, музыка Саяра Хабибуллина «Эзлядым бәгрим сине». На сцене дуэт заслуженная артистка Республики Татарстан Роза Хабибуллина и лауреат конкурса «Татармама 2012» Ильнара Нигматуллина. Gülümsür hep
сказать вам огромное спасибо за то, что вы дали мне свет, осветили дорогу, дали начало моему пути, за что очень вам благодарна. Вот я хочу сказать, что Роза Апа мой единственный педагог по вокалу на татарском языке. И извините, благодарна Богу, что попала именно к ней. Вот. Allah razı olsun. Сәхнәне бизәп торсыннар, чәчкәләр. Рәхмәт. Роза ханым әйтә, һәрбер укучыга шундый укучы бирсен Худай, шулай бит? Кадерле дуслар, хәзер инде сәхнәдә үзенең чыгышын дәвам итә. Татарстан Республикасының атказанган артисткасы, безнең яраткан җырчыбыз, Мәскәү шәһәренең генә түгел, бөтен Рәсәй иленең, бөтен дөньяга танылган татар җырчысы Роза Бигуллина. Мәскәү авторларының әсәре Рим Хәсәнов көе Нәзифә Кәримова шигыре сынлады язлар. Мин инде сезгә Мәскәү авторларының җырын гына барга булдым. Алгы җырыбыз Сәйяр Хәбибуллинның җыры эзләдем дә сине сез барыгыз да беләсез. Инде сынлады язларны бик белеп бетермисездер. Әмма аның авторлары да сүзләрен Мәскәү шагыйрәсе язган Нәзифә Кәримова, Рим Хәсәнов Мәскәүдә торган вакытта язган шул җырны.
дуслар. Рәхмәт, кадерле дуслар, сез шулай матур итеп җыелып, минем шәкертне, Илнараны, ул миңа килгәндә Латыйпова иде. Хәзер инде Матуллина дип, зур иттереп әйтәбез фамилиясын. Аңа уңышлар телисе килә. Үзе дә әйбәт укытучы булсын. Үзе кебек шәкертләр үстерсен. Тавышы ныграк, матуррак, зуррак иттереп яңгырасын. Аңа шул теләкләрдән каласы килә. Сезгә зур рәхмәт. Безне зурларыз. Бүгенге сәхнәнең төп героинясының эшләре нәкъ ул теләгәнчә килеп чыкты да дип аз сызыклап әйтергә кирәк. 2-3 ел эчендә ул тагында вокал буенча педагог булу төп хыялы икәнлеген аңлады. Шул арада 2013 елда гаилә корып җибәрде һәм инде 2015 елда Мәскәү педагогик дәүләт университетына укырга да керде. Ярты ел укыгач, тиздән әни кеше булачагын белгәч, академ отпуск алырга туры килде аңа. Озын сүзнең кыскасы, шунда укыганчы руслар әйтмешли, и так 2 раза. Шул арада 2 баласы туса да укуын Илнара дәвам итте, ташламады һәм Мәскәү гуманитар университетына күчеп, быел 2023 елда аны тәмамлап, белгеч дипломы алды. Инде гомерлек хыялы 2019 елда тормышка ашты һәм инде ул татар мәдәният үзәгендә менә шушы стеналарда укучылар җыеп вокал дәресләрен бирә башлады. Кадерле дуслар, хәзер аның укучыларын сәхнәгә чыгарыр вакытлар да килеп җитте. Каршы алыгыз, Риваль Хисматуллинкие, Айгөл Валиуллина сүзләре, җәйге авыл кичләре. Башкаралар Илнараның нәни укучылары Самир һәм Рәмис Хәсәновләр. Алар белән бергә сәхнәдә Радиф Яваев җитәкчелегендәге Илдан бию төркеменең нәни балалары. Play
Риза. 2012 yılda Татар моңы конкурсында җиңүче исемен яулаганчы, bir ел элек Илнара шушы конкурста көчен сынап караган иде инде. Әмма тик 2011 ел әллә ни уңышлы булып чыкмады. Әмма ләкин бөтенләй уңышсыз булды да дип әйтеп булмый. Чөнки ул анда гомерлек дуслар белән танышып кайтты һәм алар белән бүген дә нык аралашып яши. Каршы алыгыз, сәхнәдә Татарстан Республикасының халык артисты Мингол Галиевның укучысы, Илнараның дусты һәм коллегасы Виолетта Зәйдуллина, Эльмир Низамов көе Резида Губаева шигыре «Мин сине Худайдан сырадым». Seni göklerden
Артист işinin kadirli minutlar, kadirli dostlar. Violetta bilen Ilnara Çuvaşistan Respublikasında her yıl ötüp kile turgan Urmay Mağı dip isimlengen Tatar Estrada Jiri Festivalinde de birge katnaştılar. Demek, özara yarıştılar degen söz. Şulay bit. Şulay. Mine sizin aldığınızda orasılar etmişli живой пример. Sahne kişileri arasında da dostluk var ol. Elden indi katı dostluk. Kadirli dostlar, sizin aldığınızda duet Zafer Hayretdinov ki Rinat Müslimov sözleri. Oğul kişi, karşılığız, sahnemiz türünde bugünkü kişinin heroinyası İlnara Nigmatulina hem ananın dost iptaş kızı Violetta Zaydulina.
бәйрәм бүгін енді бізді құттықтаймын. Һәм иҗади уңышлар теләйм сиңа. Мин сине бик яратам. Рәхмәт сезгә. Менә күрәсезме, дуслар, бүген шундый концертым дуслык турында, мәхәббәт турында. Менә әле күп дусларымны бүген күрерсез, матур тавышлары белән сезнең күңелләрегезне җылытырлар. Ә хәзер яраткан җырчым турында әйтәсем килә. Һәр кешенең, һәр җырчының балачактан ук яраткан җырчысы бар. Шундый җырчысы, кемнең бөтен җырларын беләсең, тыңлыйсың, җырлыйсың. Менә минем яраткан җырчым Вәсилә Фаттахова иде. Кызганычка каршы ул хәзер юк. Шуңа күрә минем шулай аның турында с большим сожалением говорю всегда. У нее было очень много красивых песен у Василии Фаттаховой. И это не только Туганьяк, поверьте. У кого не спроси, какую песню Василии Фаттаховой знаешь? Туганьяк, там все. На этом все заканчивается, правда? Но хочу сказать, что у Василии был нежный, шикарный голос, моңлы тавыш. И, наверное, благодаря ей не надо моң күчте. Простите за мой татарско-русский волнительный монолог. Вот. И сейчас я хочу для вас спеть ее песню «Бәхетебез бикле ятмасын». Deixa eu
Республики конкурса лауреата Ильнара Нигматуллина. Эфе Мәскәү кызы. Ой, дуслар, рәхмәт, бик зур шундый күп чәчәкләр. Так приятно, честно слово. Сейчас хочу пригласить на сцену друга своего, человека. Вот если бы не он, сегодняшний концерт вот могло бы не состояться. Потому что, ну, есть такая вот у людей плохая, как сказать, черта бывает, ну, прокрастинация называют, когда откладываешь, типа, ну, не сейчас, вот я еще не готова, ну вот чуть попозже, вот лучше подготовлюсь и сделаю, да. Он говорит, ну, Ильнара, ну сколько можно уже, говорит, столько лет на сцене, ну, пора уже, пора. И вот спасибо таким людям, которые дают правильные подзатыльники, скажем так. Вот, я хочу сейчас на сцену пригласить этого человека, моего друга, Ильхам Ибрагимов. Мы споем для вас песню. Вот он, этот чудо-человек, благодаря которому сегодня мы встретились здесь с вами. Наша песня называется «Исенден Иркен». Хорошо. Should
Min anladım, ilham sana qaysı yaptan motivator bulup tura. İlham, vdохновение деген söz bit. Onun da ismi ilham. Demek o seni ilhamlandırdı. Gelecekte de şulay ilhamlandırmayasın. Şulay, dürüst. Mınələ, yuqlarına seni tuttatıp qalmağın mı? Böləklərin birmişik kişiler. Kızım bit, kızım. Şulay mı? Kadirli dostlar, özünüz görəsiz, İlnaranın birisi talantlı, usta, barısı da talantlı, hem matur, bizge başka dostları. Bit. Her bir artist şunday dostlar bilen muhtanam ve kızganışka karşı. Elle günler şu var, elle nersedir şunda indi. Bizning İlnarada onday aybiri yok. Bir 3 yıl şaması bilen indi minanı. Gül oğuzu yırgan, her birisine ol aşık, şar, hem şunday bulup kalsın da bizning İlnaracıkımız. Hazır indi bugünkü героинянın dağın bir dost kızıl sahneye çıkarasın keler. Ol onun okuşusu da, ol onun dostu da, nırlat yağından tamirları bulgan artist kızımız Alsu Şarıgina. İlgiz Zakirov'ki Rezide Veliyeva sözleri. Ağıydıl sılığına. Bayan Partisi'nin Ruşan Lükmanov alıp barar. Sizge bir sıravım var. Bizning Tatar medeniyet üzerinde ötüp kile turgan her konsertka yürü turgan tomoshachilar sizning orada var mı? Kullarınızı ko'targizeli. Hanımlar, ay malatsi. Eydegizeli bizning her vaqtda da konsertlarimizga rahim etib yurgan tomoshachilarimizga alqishlarimizni beraylik.
Шулай булгачлы, сез беләсездер инде. Безнең татар мәдәният үзәгендә бик күп еллар, инде дөрес итеп әйткәндә, 10 ел буена иҗат итеп килгән зур дан казанган Мирас ансамблебыз бар. Мирасны барыбыз да беләбез. Менә инде 2021 елның январь аеннан Мирас ансамблен Илнара Нигъматуллина җитәкчелек итә башлады. Илнара үзе әйткәнчә, из рук в руки миңа ансамбль күчте ди. Ансамбльнең элекке җитәкчесе Индира Сагдиева иде, хәзер инде Илнара булды. Ә мин өстәп әйтер идем, из одних хороших рук в другие хорошие руки перешел Мирас. Шөкер Худайга, быел мираслыларыбызга 10 ел. Һәм алар гел алда, һәм алар гел сафта. Захид Хабибуллин көе Нәқи Исәнбәт сүзләре. Бормалы су. Сәхнәдә бөтен Рәсәй конкурслары лауреаты Мирас ансамбле җитәкчеләре Илнара Нигъматуллина. Татар халык жыры аллар үсә, гөлләр үсә. Каршы алыгыз Мирас ансамбленең иҗат җиңүче һәм җитәкчесе Илһам Шакиров исемендәге Татар моңы 2012 халыкара конкурсы лауреаты Илнара Нигъматуллина.
Olsun gülüm soğuk gülüm Bulla gidem minsina Olsun gülüm soğuk gülüm Bulla gidem minsina Ağları sevgiler seniden bu yetmayda Sağılmaz kaşırlar bulma sağın senden düzeyde Sağılmaz kaşırlar bulma sağın senden düzeyde Sağılmaz kaşırlar bulma sağın senden düzeyde Sağılmaz kaşırlar bulmaz Sağın senden düzeyde Bizim lisey konkursların laureatı Miras Ansamblı. Ansamblda Eydem Baruş'u Ünsi İnnara Nigmatullina. Ansamblның қыбырлы баяншысы Рушан Люкманов. Міне солай біздің татар халық жырлары сақталып қалады, достар. Ильнарочка, ты наша солнышко. Ты в нашем коллективе наш позитивчик, наш креативчик. И вся такая из себя, вся такая хорошенькая. Ты нам сил даешь, ты нас в молодость окунаешь, возвращаешь. Мы тебя поздравляем. Желаем, чтобы этот старт был настоящим, сильным, и чтобы каждый год и не по разу у тебя были сольные концерты не только здесь. Алла Бексель, Зур, Умышлы, Юла. Рахмет Бекзур, достар. Очень ждем. Ой, Лена, рахмет. Hozir do'stlar, sahnaga bir do'stimni chaqiraman. Boyanchi, jirchi, hozir olib boruvchi DJ Ramiz Anda uylanmagan yigit, kстати, qizlar, если что. Ramiz Musin qarshi olamiz. Барбарская, и сядемся! Ну, не те, кто строялись. А я, как сбегали, делаем, слышим, и я, как же разные. Слава всякий, что же, дымится с ними сильно. Ümitsiz, bilmezsin yüreğe
сезнең күңелнең иң яраткан җырчыбызны Илнара Нигъматуллина. Ай, нинди матур күлмәк кигән. Başı düşmesin mi yüreğinden, məxəbətim bilən çırnasan. Benim durmuş tutmadığımın yanlarında məndə kalırmam. Ayrıldan deməkdə bir sevmək, bana qaytığını gedərgə. Benim bilən durmuş tutmadığımdan, riza varsın müftergə. Ayrıldan deməkdə bir sevmək, bana qaytığını gedərgə. Yaşlığında jara salın şahma, boşluq jırlar saklı olmalı. Yanlarında məngə kalırmam. Kadar dostlar, bizden matur, şive, жилшыбыз Илнара Нигъматуллина. Bilsek niye geçip, bilsek поддержите она. Aytaşanda sarmın boylarından, yanlarında məngə kalırlar. Kardeşim taşla bir yanda, seversin mi karşı alırlar. Yanlarında məngə kalırlar. Kardeşim taşla bir yanda, seversin mi karşı alırlar. Karşı alırmam. Seversin mi karşı alırlar. Охуительный достар. Bu чистая импровизация sizge. Зато, достар, siz bilib turasiz. Bu fonogram Подожди, нет, подожди. Biz давайте мы вам честно отдам. Привет. Это тебе. Честно говоря, давайте мы sizge срочно детский нәрсе сөйлейміз, потому что буквально бір 10-15 минут назад біз просто Илнарға келем айтам. Илнара, давай екеу жырлайбыз. Давай, нәрсе жырлайбыз. Нәрсе башыңа келе. Кімдір қысқада стығарсың ма қаршыларға? Ну, янсақты қаршыларға сезін. Рахаттанып жырладық та. Да, тебя еще раз поздравляю, я молодец. Сонный концертың білен Алла қошап беген манда, ертегі космоста. Анан енді құрықпыз бірақ. Саулығыз. Қадірлі достар, сіздің алдыңызда Илнара Нигъматуллина хананың сәхнәдәш достарының бірсі Рамис Мосин болды. Достар, артист халқы үшін түрлі фестивальләрдә, конкурсларда катнашу зур сынау әлбәттә. Шушындай дәрәҗәле тамашаларда танылган жюри әгъзалары чынлап торып талантлы яшь артистларга күз сала, күреп кала, игътибар бирә, һәм инде композиторлар да үз иҗат җимешләрен курыкмыйча көчле башкаручыларга бирү ягын карый. Менә уйлап кына карагыз, дуслар. Үзе танылган автор башкаручы, иң танылган илебезнең татар җырчыларына җырлар язучы композитор Зөфәр Хәйретдинов кулларыннан бердән 3 җыр бүләккә алып карагыз сез.
Менә безнең Илнара улышы эшләде. Зөфәр Хәйретдинов үзе Татар моңы фестивалендә безнең Илнараны күреп, аның талантына зур бәя биреп, үзенең җырларын башкарырга доверие ясады. Шулай булган шул. Бик зур рәхмәтлемен Зөфәр абыйга. Менә хәзер шундый бүләкләрнең берсен Илнара сезнең алдыгызда башкарыр. Зөфәр Хәйретдинов көе һәм Гөлнара Әюбова сүзләре. Син шикләнсә. Зуфар Хайретдиновна. Спасибо большое.
большое. Рахмет Бикзур. Даже с подарками из прошлого от Нияза. Рахмет Бикзур Альфия. Не ожидала. Столько много красоты. Спасибо вам огромное, друзья. Мне безумно приятно. Даже, знаете, чувствуется какое-то вот тепло, когда в публике, даже волнение меньше становится. Вы мне как какие-то вот близкие все. Спасибо. Спасибо. Для вас безумно приятно петь. Вот. И еще одну песню хочу вам подарить. Ее написала моя, скажем, знакомая поэтесса и композитор из Башкирии Рауфа Нурмухаметова. Вот, уже в те годы, когда как раз татар-мала, пик, расцвет. И вот такая замечательная песня «Тамшылар» Фаршал.